Хәзер актуаль әңгәмә сәхифәсенә күчәбез. Ислам дине кабул ителүгә 1100 ел уңаеннан Казан басма компьютер шрифты нигезендәге Коръәннең электрон чыганагы турында Татарстан Диния нәзарәтенең мәгълүмати сәясәт буенча урынбасары Ришат Хәмидуллин белән әңгәмә тәкъдим итәбез. Сүзне коллегам Айзилә Батырхановага бирәм. Эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе. Ислам дине кабул ителүгә 1100 ел уңаеннан Казан басма компьютер шрифты нигезендәге Коръәннең электрон чыганагы булдырылды. Казан басма исемле дизайнлы компьютер шрифты дөнья күләм танылган иске типографик оттискысы нигезендә ясалган. Аны файдаланып Коръәннең яңа Казан басмасын чыгару мөфтиятнең Идел буе Болгар дәүләтендә ислам кабул ителүнең 1100 еллыгына әзерлек кысаларында иң зур һәм мөһим башлангычларның берсе. Бу турыда тулырак Татарстан Диния нәзарәтенең мәгълүмати сәясәт буенча урынбасары Ришат хәзрәт Хәмидуллин белән сөйләшербез. Әссәламу алейкум, Ришат хәзрәт. Алейкум ассалям ва рахматуллахи ва баракатуху. Киләсе елда Алла теләсә безне бик зур һәм мөһим чара көтә инде, әлбәттә. Ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгы. Шул уңайдан хәзер инде әзерлек эшләре тулы көчкә бара торгандыр. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлбәттә, дин нәзарәте инде күптәннән бу эшне алып бара, һәм киләсе елга Алла бирсә бу эшне тагын да көчәйтеп, без тагын да күбрәк чаралар уздырырга ниятлибез. Һәм инде менә без әңгәмәбез башында әйтеп уздык, нәкъ шушы Казан басма компьютер дизайны шрифты дип әйтгәндә, аның булдырылуы турында мөселманнар арасында хәтта шундый гыйбарә дә бар. Коръән Хиҗазда ингән, Истанбулда язылган, Каһирәдә укылган, Казанда бастырылган. Казан басмасының уңайлыклары нидән гыйбарәт? Беләсезме, Коръән ул мөселманнарның төп китабы. Бөтен исламны кабул иткән кешеләр, алар Коръәнне укый башлар, Коръән белән кызыксына башлар, һәм безнең төп максатыбыз аларга Коръәннең төрле форматлары бар, язылышы әйтәсем килә. 1803 елда Казанда мөселманнар тарафыннан беренче Коръән басыла. Без аны Казан басмасы дип атыйбыз хәзер, халыкта шулай тарала ул. Һәм ул китап бик күп тапкыр басыла, һәм Татарстанда түгел, бөтен Россия буенча тарала. Хәзерге вакытта да, әйтик, Орта Азия, Кавказ өлкәләрен алсабыз да, анда да бик яратып бу китапны укыйлар. Чөнки аның язылышы Коръәнне ятларга, өйрәнергә бик уңайлы һәм җиңел. Шуңа күрә аның мондый әйтик үзенчәлеге бар. Шуңа күрә ул бик популяр да. Нәрсә әйтәсем килә, 10-15 ел дәвамында без элек шул архивларда сакланып калган Коръән басмасын, аны шул скан вариантын ясап, аны бастыралар иде. Әмма мин үзем әйтик шулай дин нәзарәтендә Хузур нәшрият йортын җитәклим, безгә күп кенә китаплар бастырырга туры килә. Ул китапларда әлбәттә Коръәннән дә аятлар, сүрәләр кулланыла, әмма аларны кулланыр өчен бу сакланып калган версия әйтик бераз безгә уңайсызлык тудыра, чөнки аны кулланыр өчен бик авыр. Ул теге фоторәсем рәвешендә булгач, аны аерым сүзләрен кулланыр өчен бик күп вакыт китә. Аны чистартырга кирәк, аны куярга кирәк. Шуңа күрә мөфтибез Камил хәзрәт Сәмигуллиннан бик зур әйтик теләге бар иде, күптән хыяллана иде үзебезнең Казан басмасының шрифтын ясавын. Кызганычы каршы, бездә монда Татарстанда берничә кеше аны эшләп карарга тырышты, әмма ул килеп чыкмады. Шуңа күрә без безнең төрки кардәшләребезгә мөрәҗәгать иттек. Мухаббат Аббай дигән каллиграф бар Төркиядә. Ул аның тәҗрибәсе дә бар, ул компьютер шрифтларын эшли. Без аны белән таныштык, кунакка чакырдык, күрсәттек, үзебезнең тарихыбыз, Коръәннең тарихы турында сөйләдек. Ул бик кызыксынды, карады. Һәм шунысы кызык булды. Мин шундый бай тарихлы сезнең мусфахыбыз бар икән, мин алар ризалыгы өчен сезгә эшләп бирәм диде үзе. Әлбәттә, без каршы килмәдек. Һәм менә 1 ел эчендә ул без дин нәзарәтендә махсус төркем оештырылды. Анда Коръәнне өйрәнү буенча Коръәнне белгән белгечләр керде. Алар белән берлектә шул интернет аша аралашып, ул безгә аны ясап бирде дә.
Ул хәзер менә соңгы тикшерүләр узды һәм без киләсе елга инде ул шрифтны башка дин нәзарәтләренә, бөтен мөселманнарга шулай алар ризалыгы өчен таратмакчы булабыз. Максатыгыз изге бөтен дөнья буенча таратырга дип куллансыннар, эшләсеннәр, укысыннар, Коръән сүзе, Коръән күбрәк таралса, әлбәттә безнең шул максат. Кулланып була, менә моның бераз алгоритмын аңлатып китсәгез иде, менә мәсәлән, гади бер кеше шушы дини нәзарәтенең сайтына кирергә кирәкме моның өчен? Biz хәзер аның өчен аерым кушымта эшлибез. Ул кушымтага кирип, бәлки интернетка да куярбыз, аны үзенең компьютерына я телефонына күчереп, ул аны куллана алачак. Ягъни уку гына түгел, мәсәлән, бу инде күбрәк нәшрият белән шөгыльләнгән кешеләргә, оешмаларга кирәкле булачак. Чөнки хәзер беләсез, дини тематика китаплары бик күп басыла. Менә юл китапларны бастырганда ул шрифтны кулланып булачак. Ярым аятны алып, я сүрәне алып, аны үз китапларында кулланырга мөмкинчелек булачак. Чөнки элек аны кулланмыйлар иде. Куллансалар да сыйфаты бик начар иде. Чөнки ул теге скан рәвешендә, фото рәсем рәвешендә куллана иде. Хәзер инде ачык, бөтен хәрәкәтләр күренә, хәрефләр яхшы күренә, шундый яхшы сыйфатлы шрифт булачак. Барлык мөселманнар өчен зур шатлыклы вакыйга. Әлбәттә, чөнки безнең төп максатыбыз, мөфти хәзрәтебезнең төп максаты Коръән сүзен күбрәк тарату, яшьләр дә хәзер дингә күп тартыла. Шундай ихтияҗ бар, чөнки бүгенге заманда, авыр заманда кешеләр тормышның, яшәешнең мәгънәсе турында уйлана башлыйлар. Нидер дөрес максат куя белергә кирәк, дөрес адымнар эшләргә кирәк, һәм дин бу өлкәдә зур ярдәм күрсәтә кешеләргә. Һәм шулай әти-әниләргә дә балаларын тәрбияләгәндә әхлакый нидер сыйфатлар тәрбияләргә шулай үз өлешен кертә дип әйтәсем килә. Бик матур фикерләр, Ришат хәзрәт. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге әңгәмәбез өчен.